Келесі жырым алдынан нәрсе айтасым келе. Махаббатның қадірін біліп, сүйген ярларыбызға бір қашанда ауыр сөзлер әйтмәскә, әйтмейше яшәсәк иде бұл тұрмышта. Ленур Зайнуллин көйі ярны ташламағыз. Алмаларының иртә өлгергәне, соң өлгерә торган түрі бар. Һәр бер алма ағашның үз алмасы, һәр йөрәкнең яшерен сыры бар. Майда чәчәк аткан алма ағашының алмалары пешми күзләрсез. Яшли сөйгән ярны ташламагыз, аннан гомер буе эзләрсез. Чишмәләргә төшеп су эчсәгез, тешне камыштырып салкынын, улыгызны ятка сузмагыз сез, бакыр була ятның алдына. Майда чәчәк аткан алма ағашының алмалары пешми күзләрсез. Яшли сөйгән ярны ташламагыз, аннан гомер буе эзләрсез. Майда чәчәк аткан алма ағашының алмалары пешми күзләрсез. Яшли сөйгән ярны ташламагыз, аннан гомер буе эзләрсез. Yazlar белән күзләр арасында алма пешә торган җәйләр бар. Уфтанмагыз күзләр җитәлиеп, кышлардан соң тагын майлар бар. Майда чәчәк аткан алма ағашының алмалары пешми күзләрсез. Яшли сөйгән ярны ташламагыз, аннан гомер буе эзләрсез. Майда чәчәк аткан алма ағашының алмалары пешми күзләрсез. Яшли сөйгән ярны ташламагыз, аннан гомер буе эзләрсез. Яшли сөйгән ярны ташламагыз, аннан гомер буе эзләрсез. Аннан гомер буе эзләрсез. Мурат Гайсин. Рахмет.